Бала чагым урамында калган нәни кызчык миңа кул изи. Бар дөньяга гаҗәпләнеп карый. Шат көлүе җиһанны бизи. Бала чагым урамында калган нәни малай миңа күз кыса. Ялчан да бераз, шук, шаян да, сызгыра да, каядыр поса. Урам буйлап шык-шык басып килгән сылу кызый үсмер чакта икән. Китап, дәфтәрләрен читкә куеп, хыял дәрьясына кереп киткән. Хоккей диеп янып, киеп йөреп, ничә еллар багышланган бозга. Клюшка һәм шайба тоткан егет үсмерчактан шуып кына узган. Яшьлек дигән яңа тукталышта очрашырга шулай туры килде. Күзләребез сүзсез аңлаштылар, күкләр безгә чын мәхәббәт бирде. Табигатьтә көз хөкемлек итә. Алтын сары яфрак коела. Мәхәббәт ул язда бөрләнә, көзен йөрәкләргә уела. Алмагачта алма балланганда, язмышларны бергә бәйләдек. Гомер юлын шаулап үтәр өчен, миннән бүген безгә әйләндек. Бала чактан кул изәгән кызчык, оялчан, шул ук нәни малай да, мең рәхмәтле бүген кавыштырган, табыштырган Аллаһ Ходайга. Мең рәхмәтле әти, әни сезгә, бүләк итеп гомер биргәнгә, җылылыкны, назны, мәхәббәтне тигез итеп бүлә белгәнгә. Мең рәхмәтле әти, әни сезгә, бик бәхетле булды балачак. Сезнең киңәш, үгет-нәсихәтләр гомер буе истә калачак. Әни, әнкәй, Күзләреңдә сөю, кочагыңда синең һәр чак яз, карашыңнан күңел җилпенә, һәрберебезгә җитә иркә, наз. Кояш нурларына тиңләр идем әниемнең җылы карашын. Беркем шулай назлап сөя белми, ана сөйгән кебек баласын. Әти, әтием, синсез дөнья күрмәс идем, синсез берни белмәс идем. Әти, синсез берни кылмас идем, синсез кеше булмас идем. Ярыша-ярыша үстек абый белән, беребез өчен беребез булдык терәк. Бер алманы өчкә бүлә алмасак, сеңлекәштән булды ярдәм кирәк. Сеңлекәшле кеше бик бәхетле, киңәшчем дә минем, төп таяныч, энекәшем өебезнең яме, энекәшле булу зур куаныч. Терәк булыр кешем янәшәмдә. Улыгыз өчен сезгә мең рәхмәт. Йөзегезгә кызыллык китермәбез. Гаиләбездә булыр сөю һәм хөрмәт. Уңган, булган, чибәр парым өчен рәхмәт әйтәм, әти-әни сезгә. Сезнең гаилә булыр безгә үрнәк, өлге булыр тормышыгыз безгә. Учак яктык йөрәк ялкыныннан. Гаилә учагыбыз дөрләсен дип, бәхет шатлык чәчәкләре һәр чак барыр юлыбызда үрләсен дип. Үз күгебез, үз дөньябыз хәзер. Сукмагыбыз зур юлларга илтсен. Алда безне бары алсу таңнар, якты көннәр, сихри төннәр көтсен.